Урамда көз ТНВ каналында яшьләр тукталышы. Сәлам егет кызлар, әниләр тарафыннан бу атнада иң еш әйтелгән сүзләр нинди? Дөрес, салкын тидерәсең, җылырак киен. Ә безнең яшьләр тукталышында иң еш яңгыраган сүзләр нинди икән? Игътибар белән кара. Егет кызларның очрашу урыннарыннан иң кызыклы репортажлар карарга без әзер. Сентябрьнең азагына җиттек, күпләрегез уку процессына ияләшкәндер. Шулай да студент булу хиссе бары тик багышлау кичәсеннән соң гына килә. Киңәшчеләр хатын-кызларны корабльгә алырга ярамый дип әйтәләр. Ә менә Идел дәүләт су транспорты университетына укырга керүче егетләр бу сынамышларга ышанмыйлар. Бәлки студент булганчы ышанганнардыр да. Әмма фуражка, китель киеп беренче мәртәбә Идел киңлекләренә юлгачы курсантлар дәрәҗәсендә чыкканнан соң, алар бары тик үз көчләренә ышанырга кирәклеген яхшы аңлый. Һәр уку елы башында Идел буе дәүләт су транспорт университетында беренче курс студентларын юлгачылыкка кабул итү чарасы уза. Советлар Союзы герое Михаил Девитаев исемен йөртүче әлеге уку йортына Идел киңлекләреннән булучы егет кызлар килә. Быел да 110 бюджет урынга 267 абитуриент дәгъва кылган. Менә 110 кеше бюджет нигезендә кирделәр, алар бик сөенеп, шатланып укыйлар. Ул формабызны бик яраталар алар. Без аларны менә беренче көннән үк менә как бер гаилә шикелле иртә белән без башлап җибәрәбез уку көнен линейкада, тезеле бөтенесе, нинди сораулар, нинди может быть мин алардан сорыйм, нинди шамаган может нәрсәләр бардыр. Может без дөрес әйтмибез, менә шулай бит как толар без аларга ничек тә әйтергә зур итеп, алар бит хәзер өлкән итеп аларга карыйбыз. Шуңа күрә алар бик теләп, бик менә шулай итеп укырга дип килгәннәр. Идел буе дәүләт су транспорт университетын сайлаган яшьләр киләчәктә үзләрен теплоход йөртүче, электромеханик, оештыру төркеме, ягъни диспетчер, озатучылар итеп күрә. Афис, ничек менә әлеге һөнәрне сайларга булдың? Нәрсәсе белән җәлеп итте ул сине? Мине бу һөнәр бик җәлеп итте, чөнки бу иң престижный эш минем өчен. Мине су гел үзенә җәлеп итә. Мин үз теләгем белән бу уку йортына керергә кирдем, үз теләгем белән. Кыенлыклардан курыкмыйсыңмы? Менә бәлки бит инде диңгезгә чыккачтан штормда булырга мөмкин. Анда шундый тигез авыр хәлләр булырга мөмкин. Әйе, бераз куркыта, но мине бит уку йортында укытучылар өйрәтәчәк, ничек алардан качарга, ничек ул авыр юллардан чыгарга өйрәтә. Мин кичкенәдән үк сукынырга ярата идем. Бу һөнәр бик ошады. Интернетлардан эзләдем моны. Дусларым да монда күп дусларым шунда керде. Моңа шуңа айдадым. Идел буе дәүләт су транспорт университетына нигез ташы ерак 1904 елда салына. Елга флотына беренче капитан һәм штурманнарның чыгарылыш кичәсе 1906 елда уза. В такой момент, наверное, тоже возвращающий в те студенческие годы, когда это начиналось, когда был первый курс, когда много было непонятного, да, когда ориентировались на каких-то ветеранов. А сегодня вот приходится самому быть в роли наставника. Поэтому впечатление только положительное, конечно. И приятно то, что все-таки у людей остается желание работать на флоте, то, что люди связывают свою профессию с рекой и с морем. Преподаватели у нас были в основном фронтовики. Они нам привили не только любовь к родине, но и любовь к профессии, уважение к старшим, знать свою историю, ну и любить страну свою, Волгу. Советлар Союзы герое Михаил Девитаевның кызы Нелли ханым да яшьләргә хәер фатихасын бирде. Я считаю, что эта профессия требует очень больших навыков. Во-первых, и технических, во-вторых, чисто физических, потому что это люди очень тренированные, очень должны быть и физически крепкими, и большая ответственность за людей, за пассажиров. Поэтому это, конечно, такая очень ответственная профессия. Җилкәннәр җилдә сынала ди. Җилкәннәрегез нык булсын, егетләр.
Кем монда миндә депрессия дип утыра. Мондый сүзләр синең авыздан чыгарга тиеш түгел. Әгәр сиңа кәефсез икән, концерт тамашаларга барып, күңел ачып, тынычланып кайт. Так, әрсіз әрлән. Бүген сезнең белән әрсез әрлән элемтәдә һәм без тынычлык көнендә, дөресрәге, тынычлык көнендә. Biz string art техникасындан ил картасын ясыйбыз. Һәм безнең илнең матурлыгын күрсәтәбез бу карта белән. ТНВ. Менә бу зонада безнең халыклар биюе мастер-классы бара. Меня зовут Максим Ватюков, я чемпион России. Ой, реклама, не реклама. Чемпион республики по флористике. Занимаюсь флористикой уже 5 лет. Өйләнгәнмесез? Нет, ко мне рано. Менә бу нәрсә бу? Ой, менә бу нәрсә? Барбарис. Барбарис. Ашсам буламы? Юк. Рәхмәт. Минем чәчле кистем әллә уланда. Монда ниндидер карталар уйнаталар бугай безгә. Үзләре өстәл уеннары дигән булдылар. Азартлы уеннар булмаса гына ярый инде. Менә егет кешеләр имәк кыз кешегә әзрәк поддаваться итмәсәләр инде. Дуслар, тынычлык көненең символы ул күгәрчен кышы. Әйдәгез әле фестивальдагы балалар күгәрчен кышының ничек кычкыра икәнен беләм икән, тикшереп карыйк. Кырлык. Как-то так. Г-г. Кыр. Бу эт өрә белмиди. Караз әле. Бантикларны акмый кышкырлы бит. Күсе бит бу эт түгел. Ярый бит инде. Дуслар, безгә кот Леопольд кичкенәдән дус яшәгез дип әйтә иде. Сезгә дә бүген шуны телисем килә. Дус яшәгез. Зөлфия Хасанова, Сергей Малыгин, махсус яшьләр тукталышы өчен. Кем нәрсә турында хыяллана? Сез хәзер миннән көлерсез, әмма мин инде киләсе җәй турында хыялланам. Җәйнең матурлыгы музыкаль тукталыш сәхифәсендә.
Көтәм сине сагынып, хисләремә оралып көтәм. Көтәм сине сагынып, хисләремә оралып көтәм. Көтәм сине сагынып, хисләремә оралып көтәм. İşitmi, bilmi, ko'rmay qolmam. 25 sentyabrdan ishchi yoshlar orasida bizning zamon deb ismlangan 6 Respublika ko'lam ijod festivali o'zashaq. Saylab olу turlari Zey, Tuban, Kama, Sholli, Qozon shaharlarida o'zashaq. Haligi festivalda 18 yoshdan olib 35 yoshga qadar bo'lgan ishchi yoshlar qatnasha oladi. G'arizalarni 25 sentyabrga qadar haligi elektron adresga yo'llarga mumkin. Мин бик яратам Казанымны, һәм мин гомумән бу җырны аңа башлап башкардым. Мин җырда ниндидер мәгънә эзлим. Җырның сүзләренә төшенәм һәм шул сүзләрдән шул сүзләргә карап мин инде мәгънә эзләп ниндидер мизгелләргә ниндидер үткән вакыйгаларга кайтам һәм алар турында уйлап җырлыйм. Мин гомумән кешегә үземнең эчке дөньямны күрсәтәсем килә иҗатым аша. Тышкы кыяфәте белән Толстой әсәрләре героен хәтерләтүче Рамиля Галяутдинова 5 яшеннән музыка мәктәбенә йөри. 5 яшьлек кыз хәреф танымаса да бармаклары музыка телен бик тиз отып ала. Рамиля гел эзләнүдә һәм мәктәпне тәмамлаганнан соң ул химия институтына укырга керә. Химик формулалар өйрәнү белән бер рәттән романслар яза. Җыр баштан ук синеке булса, бик тиз арада син менә ноталарны аласың яки ишетәсең, син рояльгә утырасың һәм уйный башлыйсың, син аңлыйсың ул синеке. Кайберләрне айлар буе аңлап җиткерә алмыйсың. Ничегрәк сиңа уйнарга, ничегрәк кешегә фикереңне җиткерер өчен аны башкарырга дип айлар буе уйлыйсың. Без инде сине социаль челтәрләрдән карап күзәтеп барабыз. Хәзерге вакытта син бик тә тугыз элемтәдә дип әйтик. Инде безнең танылган композиторларыбызның берсе Илмир Низамов белән иҗат итәсең, шулай бит. Менә шушы танышу тарихын бераз гына сөйләп китсәңче безгә, ничегрәк булды бу хәл? Илмир Низамов безнең музыка мәктәбендә эшләгән, мин әле кичкенә вакытта булганда, ләкин мин аны укытучы буларак кына белдем. Мин аның белән таныш түгел, исәнмесез генә диеп йөрдек без аның белән. Инде
аның иҗатына гашыйк булдым. Мин Яхин исемендәге татар музыка фестивале филармониядә үтә иде. Һәм мин анда тамашачы буларак килдем. Һәм Илмир Низамовның музыкасын ишеткәч, мин тәмам гашыйк булдым аның иҗатына һәм шул вакыттан бирле мин аның иҗатын бик яратам һәм башкарам. Бик сихри моңнар җырын башкарасым килгән иде. Менә башкаргач аңа бик ошады минем башкаруым. Һәм бер мизгелне ул миңа шалтыратты һәм әйтте: "Рамиля, син минем белән бергә чыгыш ясыйсың килмиме?" диде. Миндә бераз шундый шок хисе булды. Мин шаккаттым. Менә ләкин бик хисләндем дә, әлбәттә мин риза идем. Менә шул Кремльдә чыгыш ясаганнан соң без инде бергә кайвакыт чыгыш ясыйбыз. Менә ул тәкъдим иткәндә яки башка кешеләр мине чакырганда менә. Мин яратам бик Алена Шәрипҗановны. Аның ул менә чыгыш ясаганда күңеле белән җырлый. Һәм Димәк, син аннан үрнәк аласың? Үрнәк алам, бәлкем аламдыр. Ләкин мин барыбер үзем булып калырга тырышам. Нурлар кайтсын минем күзләремә, тизрәк сүзләремә, кайтсын нурлар тизрәк. Синең өчен яшим, бары синең өчен сөйгән ярым, иркәм минем яратканым. Музыка минем яшәү рәвешем дип әйтсәм дә буладыр. Мин экзамен вакытларда да, белмим, ниндидер авыр чакларда да инструментка утырып, уйнап, җырлап тынычланам. Ул миңа тынычлык бирә. Һәм менә кешеләргә кайвакыт сүзләр белән генә аңлатып булмый үзенең хисләреңне. Ә менә иҗат аша аны аңлатып була. Менә шуңадыр мин бик яратам музыканыдыр, белмим. Яңалык өстә. Ничек матур яңгырый. Бу мотивация бирүче шигар генә түгел, күптән түгел үткәрелгән иҗат бәйгесенең исеме. Монда кемнәр катнашкан, кемнәр оештырган, ә иң мөһиме, кемнәр җиңгән? Хәзер барысын да ачыкларбыз. Әлеге бәйге яңалык өстә, добавь новизну дип әйттек без аңа. Беренче тапкыр әлегә үткәрелә һәм моңа кадәр балалар белән күбрәк үткәрсәк бәйгеләрне, бу юлы инде без ярдәмгә әти-әниләрне чакырдык. Чөнки аларның киңәше тыңламыйча булмый һич тә. Чөнки нәкъ менә алар көн сайын нәниләренең нәрсә кирәген, нәрсә укыганнарын, нәрсә караганнарын белеп, сизеп торалар, шулай бит. Шуңа күрә журналыбыз да нинди булырга тиеш, анда нинди яңа сәхифәләр булырга тиеш дигән сорау белән без әти-әни аудиториясенә мөрәҗәгать иттек. Һәм бик матур, тулы, кызыклы, оригиналь җаваплар таптык. Салават күпере журналы оештырган бәйгегә барлыгы 123 гариза кабул ителгән. Әти-әниләр балаларының кызыксынулары турында сөйләп үз проектларын тәкъдим иткән. Иң көчлесе дип Түбән Кама шәһәреннән Рамиля Мортазинаның проекты табылган. Әлеге конкурсны без беренче тапкыр күрүгә бик шатланып кабул иттек. Чөнки үзебездә туган фикерләребез белән Салават күпере хезмәткәрләре белән бүлешәсебез килде. Безнең тәкъдим иткән фикерләребез арасында QR-код приложениесе ярдәмен куллану иде. Шулай Елмай остаханәсе, Елмай кунакханәсе кебек рубрикаларын тәкъдим иткән идек. Казан исеме итеп тора, Казан кайный дигәнне шуңа күрә кайбер әти-әниләр кая барырга дип башкатканда безнең белгечләребез шушыларны күрсәтә алырлык, афиша тәкъдим итәрлек дигән фикерләребезне тәкъдим иткән идек. Беренче, икенче, өченче урын ияләре акчалата бүләкләнде. Җиңүчеләрнең шатлыгы эшенә сыймый. Беренче тапкыр менә шу конкурста катнашырга уйладык. Конкурс әти-әниләр өчен иде, без бик шатбыз. Һәм шушы конкурста катнашып без менә икенче урын алдык. Шушы
Конкурсны оештыручыларга бик зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Салават күпер журналдан бик күптән инде балачактан таныш. Чөнки әнием почта бүлексендә эшләде. Без шул газета журналларын таратып истек. Төрле бәйгеләрдә катнашканым күп булды минем. Ләкин менә беренче җиңүем Салават күперендә булды. Салават күпере журналы редакциясе кабул иткән идеяләр тормышка ашырылыр дип өметләнәбез. Аларны журнал битләрендә бик тиздән күрә алачаксыз. Әлеге егет-кызлар турында һәрбер почмакта ишетеп була. Әлеге егет-кызлар гына кибеттән чыкканда акчаны санап алмыйлар. Әлеге егет-кызлар гына зурларга "Син бу тормышта нәрсәгә ирештең?" дип сорарга лаеклы. Әлеге 14-16 яшьлек укучыларга кем генә карап сокланмый икән. Чөнки алар үз бизнесларын булдырган эшмәкәрләр. Достым, кулыңа дәфтәр каләм алып, экранга якынрак кил. Эшмәкәрлек серләренә синең дә төшенәсең киләме? Хәзер дустым барысы да булачак. Сәлам егетләр, кызлар. Исәнмесез. Егетләр, кызлар, ни өчен сез менә эшмәкәрлек белән шөгыльләнә башладыгыз? Минемчә, бу вакытта яшьтәшләр акча ясарга өйрәнергә тиеш. Мин әниемә булышырга теләдем, шуңа күрә эшмәкәрлек белән шөгыльләнә башладым. Ә синең нинди сәбәбең? Миңа акча кирәк, мин дә акча ясыйм. Иң башта сез нәрсәдән башлыйсыз? Нинди этаплар үтәсез? Без башта карыйбыз, безнең идея әйбәт әйберме или юк? Предприниматель дигән сүз кешегә бәхет китерә торган кеше. Ә менә эшмәкәрлекне һөнәр дип атасак дөрес буламы? Эшмәкәрлек ул навыктыр. Һөнәр дип атап булмый аны. Балаларны мин баштан үз максатына ирешергә тырыштырам. Максаты олы булырга тиеш. Кыйбат. Мәсәлән, 10 миллионлык бер машина алырга максаты булса әйбәт. Сөйләп китегез әле үзегезнең шушындый проектыгыз турында. Без реклама ясыйбыз Инстаграмда. Менә сезнең керемегез күпме? Сер булмаса инде әлбәттә. Бу сер. Менә якынча барыбер нинди менә аралыкта сезнең хезмәт хакыгыз? Самая дешевая услуга у нас стоит 3700 рублей. В нее входит привлечение клиентов через Инстаграм, это на месяц. Первый клиент у нас купил эту услугу, и вдобавок у него не было своего Инстаграм-аккаунта, и он приобрел у нас его. Стоимость аккаунта стоит 1000 рублей. Мы видели, что детям необходимо иметь смысл обучения, то есть не просто делать домашние задания, которые нужно, так скажем, выполнить, а делать то, что приносит смысл, в чем ребята видят пользу здесь и сейчас. Зачастую ребятам нужно просто показать. Есть различные методики, так скажем, обучения. Вот мы увидели в этом большой плюс, когда ребята делают, так скажем, практические задачи и решают какие-то проблемы, и, можно сказать, получают от этого ценность. И, соответственно, получают, конечно же, большой багаж знаний. То есть к знаниям они идут через интерес, через мотивацию. Таким образом, получается, ребенок уже познает многое в этой жизни уже, можно сказать, в таком юном возрасте. Сез үзегезнең тормышыгызны нинди юнәлештән җибәрергә телисез? Мәктәпне бетергәч, мин КГСУга керәм, архитектор булачакмын. По-моему, знания, которые здесь дают, они нужны в любой сфере профессии даже. Могу продвигать любое свое дело, продавать свои работы за счет тех знаний, которые нам здесь дали. Я буду продолжать заниматься предпринимательством, потому что я хочу поступить в медицинский университет на стоматолога и в дальнейшем открыть свою стоматологическую клинику. Укып бетергән шәдән, мин психолог булырга телим һәм аннан мин бу белемнәр белән үземне рекламировать итәм. Менә сез мине бик кызыктырдыгыз әле. Менә сез минем дә Инстаграмны шундый таныта аласызмы? Булдырабыз. Җиңел. Сәгатенә 1000 сум. Менә шундый инде ул чын эшмәкәрләр. Шулай итеп, дуслар, ярты сәгатьлек тукталышыбыз азагына якынлашты, чөнки яңалыклар бүгенгә тәмам. Киләсе атнада очрашырбыз. Сау бул.